Гамил, аракысыз бәйрәмнәр оештырыламы? Оештырыла, менә бүген Аллага шөкер, мин күрше бүлмәдә эшлим. Сезнең белән очрашта бу бик зур бәхет. Сезнең булуга уңышлар телим. Һәм мөмкинлектән чыгып тәкъдим итәрем, андый бәйрәмнәр була. Әлбәттә, алар яңа шаукым дип әйтергә була, хәерле шаукым, яңа агым. Чөнки менә безнең совет чорында аракыга күнектергәннәр халыкны, бөтен нәрсә аракы белән дия. Бала тәпиен туганнан алып үлгәнчегә аракы. Менә араксыз бәйрәмнәр исә дини бәйрәмнәр бар иде. Алар инде беренче чиратта мәҗлесләр, Коръән мәҗлесләре. Менә шул динилек белән бергә шушы араксыз бәйрәмнәрдә кайтты. Монысы беренче мотив. Дин белән бергә, дини хисләр белән туйлар да хәтта араксыз ясала башлады. Бәби туйларны гакыйкалар алмаштырды, юбилейлар араксыз китте, туйлар урынына никах кына ясый башладылар. Һәм шуның белән бергә тагын икенче мотив, матди мотив. Аракы шу наркология. Эчкән кеше югала, эчкән кеше фәкыйрьләнә, аның бәйрәм ясарга да, гаилә тотарга да һәм мөмкинлеге һәм аны саклаучы хатыннар да бетеп бара. Хәзер эчкән кешеләр яулып баралар, яларны кодлаштыралар, шуңа күрә эчкечелек тә модадан чыкты. Эчкесез бәйрәмнәр инде гадәти формага керә башлады. Шуңа күрә аны оештыру мөмкин эш хәзер. Шуның белән бергә хәйр хаклыш. Аракысыз бәйрәмнәрне оештырганда кыенлыклар белән очрашасызмы? Очрашабыз, чөнки халык барыбер әле аеруча мәсәлән 30 яшьтән узганнар, хәтта качаклы яшүсмерләр дә күнекмәгән гадәти бәйрәмнәрне, корпоративларны, гаилә бәйрәмнәре аксессуарлар кемдер беренче адымын ясарга тиеш. Иң беренче ният булырга тиеш. Мәсәлән, оештыручы кеше, кияү килен, юбилей ясаучы, бәйрәм ясаучы нияте булырга тиеш. Икенчесе, кемнедер чакырсаң әйбәт. Мәсәлән, оештыручылар, тамадалар, алып баручылар күңеле тагын да ачык булырга тиеш. Алар тагын да күбрәк энергия кулланырга тиеш. Чөнки 50 грамм капкач гәүдәгә җин керә, шайтан керә. Шайтан котырта сикертә. Кешеләр шаркылдап көлә башлар, бии башлар, уйный башлар. Монда ул юк. Урысча әйтсәк, бисовская технология отсутствует. Шуңа күрә шул техниканы бәреп егарлык бик көчле тамадалар кирәк. Икенчедән, оештыручылар бик ихлас булырга тиеш. Мәсәлән, аракысыз икән, шул акчага артист чакырырга була, шоу программалар, тәмле итеп самавырлар гөрләтеп кайнатырга була, утлы эффектлар кулланырга була. Һәм кунакка килүчеләрдән дә мин үтенер идем. Мәсәлән, мин аларны үзем ачтыртам чакыралар, чөнки кешеләр аракысыз менә болай утыралар. Алар күнекмәгән 50 грамм көтеп тора. 50 грамм эчкәч ачылалар. Монда юк. Менә аларның чакырларын ачырга кирәк, күңелләрен ачырга кирәк. Мин аларга әйтәм, үзегездә күңелегезне ачыгыз һәм шул технологияларны кулланабыз. Аркаларыннан сөйбез, кешеләрне мактыйбыз, аларга психология ярдәм күрсәтәбез. Яхшы артистлар, яхшы җырчылар, яхшы биюләр һәм уеннар белән кешеләрнең күңелен ачабыз да, аларда аек килеш истергән кебек үзара бер-берсе белән энергия алмаша башлый, аралаша башлый, шаяра көлә башлый. Шуның белән бергә матур эффект бар. Һәм бик мөһим өстенлек бар. Араксыз бәйрәмдә күп сөйләү юк, демагогия юк, тифталык юк, артыксыз юк, кирәксез сүз юк. Бу шуңа күрә араксыз туйны күргән кешеләр, әгәр дә аларны рәхәтләп җырлата да битә дә алсаң, бик риза булып китәләр. Һәм без дә шундый бәйрәм оештырыйк.